الله أكبر الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بالإحسان إلى يوم الدين. وأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم سلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما سلمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وموعظتنا في هذا اليوم وموضوع موعظتنا تقديره، أن التقدير هو من الله سبحانه وتعالى، وأن الإنسان له مسؤولية أمام الله، وهذا في داخل تقديره. وهذا الموضوع مقرر من لدن الإدارة الدينية لمسلمي جمهورية التتارستان. الموضوع تكون في اللغة التتارية بسبب كون هذه اللغة لغة أصلية للأهالي التتارستان. Allahu Subhanahu wa Ta'alaga bizning күңел түрләреннән чыккан хәмд сәнәләр, мактаулар булсын. Пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва салламга безнең күңел түрләребездән чыккан салаватлар һәм сәламләр булсын. Аның артыннан йөргән барча сахабаларга Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы булсын. Алар артыннан йөреп ислам дине буенча яшик әле. Аллаһ Тәгаләгә бәндә булыйк әле дигән барча мусульман бәндәләргә Аллаһ Тәгалә ярдәм бирсен. Аллаһ Тәгалә үзенең Расулы пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям аша безгә сәлам тапшырырга, сәламны таратырга өйрәткән, афшус сәлама бәйнәкум дигән. Шуңа күрә һәммә безгә ва һәрберебезгә сәламәтлек, тынычлык, иминлек насыйп әйләсен. Рәхмәтеннән ва бәрәкәтеннән ташламасын. Дөнья тормышыбызны да, ахирәт тормышыбызны да җәннәтле әйләсен. Дөнья тормышыбызны да, ахирәт тормышыбызны да җәһәннәм газабыннан, хауф хәтәрләрдән, бәла казалардан Раббым үзе мәңге сакласын. Бүген безнең мөфтиятыбыз тарафыннан расланган вәгазьнең темасы тәкъдир мәсьәләсе. Тәкъдир мәсьәләсе Расул Әкрәм саллаллаһу алейхи ва саллям вакытында ук бу мәсьәлә мөселманнар арасында инде йөргән. Безнең галимнәребез менә шушы тәкъдир мәсьәләсен генә аңлатканда гына да безнең өммәтебез өчен, пәйгамбәребез генә түгел, сахабалар генә түгел, сахабалар арасыннан килгән табииннәр генә түгел, табииннәр артыннан килгән табии табииннәр генә түгел, улема-и кирамлар да кирәклеге, бөек галимнәр дә кирәклеге раслана. Ник дисәгез, Расул Әкрәм саллаллаһу алейхи ва саллям Аллаһ Тәгаләнең буйрыкларына таянып, Аллаһ Тәгаләнең биргән хәбәрләренә таянып, пәйгамбәрләрнең варислары иттереп, байларны да калдырмаган, пәйгамбәрләрнең варислары иттереп, падишаһларны да калдырмаган, пәйгамбәрләрнең варислары иттереп, көчлеләрне, батырларны да калдырмаган, Пәйгамбәрләрнең варислары иттереп раслаган Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва сәлләм, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм кемләрне? Галимләрне. Галимләрне пәйгамбәрләрнең, әнбияларның, мурсалинларның варислары иттереп раслаган Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Нидән дибез? Ник дисәгез, шушы варрасихуна фил илм дип Коръән Кәримдә искә алынган, гыйлемдә тирән белемгә ия булган, гыйлемдә тирән казынган бәндәләрне Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва сәлләм пәйгамбәрләрнең варислары иттереп раслый. Шулар инде безгә Аллаһ Тәгалә аларга карата рәхим шәфкатьле булсын. Безләр инде адашып саташып беткән булыр идек. 2-3 белгән хәдисләребез, хәтта без 40 хәдисне яттан ятлап чыксак та, динебезне тулысынча аңладым дип мактана алмыйбыз әле. Ник дисәгез, ул 40 хәдис, 40 мәсьәлә алса, шуның янындагы булган тагын бер-ике мәсьәлә алса, 100-120 мәсьәләдән артмас ул хәдисләр җыентыгында. Безнең зиһендә калган хәдисләр җыентыгында. Күпләре Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең хәдисләренең тәрҗемәсенең өлешен укып, Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва сәлләм бу мәсьәләдә әйткән бөтен сүз шул гына дигән дип уйлап, мин хәдис беләм дип борын күтәрәләр. Син бөтен галәмдә булган бөтен хәдисләрнең мәтенләрен, ягъни Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең әйткән сүзләрен белә торган булсаң да, әгәр дә син аның иснад дип аталган, ягъни кем кемгә әйткәнлеген яттан белмәсәң, син хәдиснең берсен дә белмәгән дип саналасың. Бер хәдис тә белмәгән дип саналасың. Бүгенге көндә без интернеттан бер-беребезгә плакатлар җибәргәндә, без уйлыйбыз, без хәдис җибәрдек дип. Ләкин безгә тәрҗемә ителгән гарәп теленнән, анда төрек теленә, гарәп теленнән инглиз теленә, гарәп теленнән француз теленә тәрҗемә ителгәннән, ул телләрдән безнең телгә тәрҗемә ителгән якынча мәгънәви тәрҗемәләрне җибәрәбез. Текстлар гадәттә. Хәтта ан Әби Һурайра дип әйткәндә дә ул сахабаның гына исемен искә алган була. Калган 1, 2, 3, 4, 5 кешенең исемен искә алмаган була. Шуңа күрә динебезне беләм дип кеше алданмасын иде. Без бөтенебез бергә җыеп алганда чын галимләр әнә шул бәхетле курун, хайрул куруни карни, сумма аллазина ялунахум, сумма аллазина ялунахум дигән Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва сәлләм искә алган минем вакытым иң хәерле вакыт. Аннан соң алар артыннан килгәннәр, аннан соң алар артыннан килгәннәр дигән вакыттагы галимнәр каршында без буш кешеләр. Безнең белемебез алар каршында нарасый балаларның белеме. Нарасый бала кем ул? Балигъка да ирешмәгән бала. Әле генә әнисенең сөтеннән өзелеп, ипи чәйнәргә өйрәнгән бала. Менә без шул халәттә ул уламалар каршында. Һәм шул уламалар Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм вакытын җентекләп өйрәнгәннәр. Җентекләп өйрәнгәннән соң бер-берне раслаганнар. Ул нәрсә дип атала? Иман шарты дип атала. Шараитул иман. Аны хәзерге көндә яки шурутул иман. Хәзерге көндә иман шарты дигән төшенчәне хәзерге безнең татар теленә тәрҗемә иткәндә нинди генә рәвештә тәрҗемә итмиләр. Иманның өркеннәре дә дип әйтеп кайберләр тәрҗемә итәләр. Иманның нигезе дә дип тәрҗемә итәләр. Аллаһ Тәгаләгә иман китерү иманның нигезе була аламы? Иманның нигезе дигәндә ул нәрсә? Кая иман ята дигәнне аңлата. Иманың кая саклана, кая аның савыты. Менә бу зданиеның нигезе, фундаменты. Бу бит аның өстендәге здание, аның өстендә шушы фундаментка ята. Шушы диварларга аның түшәмнәре, түбәләре ята. Ә иман мәсьәләсендә нигә шурутул иман ди? Иманың төгәл, мөкәммәл булуының шартлары дигәнне аңлата. Аллаһ Тәгаләгә инану иманның шарты. Фирештәләргә инану иманның шарты. Әмәнту билләһи ва мәләикәтиһи ва кутубиһи, китапларга инану, иманның шарты. Ва русулиһи, пәйгамбәрләргә, русулләргә, Аллаһның илчеләренә инану, иманның шарты. Вәл яумил ахири, кыямәт көненә ышану, кыямәт көненә инану, иманның шарты. Булар бул, буларның берсе генә дә булмаса, нәрсә? Иман булмый дигән сүз кешедә. Шуны аңларга тиеш кеше. Шушы иман шартына керә нәрсә? Вал кадари хайруху ва шарруху мин Аллаһи Тааля. Аллаһ Тааля каршында тәкъдирнең дә иман шарты өлешенә керә. Бу нәрсәгә таяна? Бу Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям вакытында булгалаган вакыйгаларга таяна. Һәм аны безнең күркәм имамыбыз Абу Ханифа рахматуллаһ алейхи үзенең Әл-Фикхул Әкбәренә мәтененә шушы мәгълүматны салганда, аңа шәрх буларак Мулла Гали Әл-Кари кебек бөек галимнәребез һәм аннан тыш башка галимнәр кебек бөек галимнәребез аның шушы мәтененә шәрхләр язганда, Пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям вакытында булган бер вакыйганы шунда раслап куйганнар. Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям урамда сахабаларның тавыш күтәреп, кызарына-кызарына бер-берсе белән нәрсәдер турында бәхәсләшүен ишетә. Ва чыга. Я сахабалар, сез нәрсә турында сөйләшәсез, ди. Сахабалар нәрсә дип әйтәләр? Тәкъдир турында сөйләшәбез, ди. Ягъни, тәкъдир турында сөйләшмиләр, тәкъдир турында бәхәсләшәләр булып чыга. Без аларны тәнкыйтьләмибез. Сахабалар безнең өчен усваи хасана. Безнең өчен алар күктәге йолдызлар кебек мисал. Ләкин Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллямның алар белән муамәләсе аша без үзебезгә дәрес алабыз. Без түгел, алимнәребез дәрес алып безгә җиңеләйтеп калдырганлар. Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям аларга кисәтү ясый. Сезгә кадәр өммәтләрнең күпчелеге һәлак булды менә шул мәсьәләдә, диде. Ягъни тәкъдир мәсьәләсенә керештеләр. Үзләренең заиф материя белән, вакыт белән чикләнгән зәгыйф аңлары белән аңлап булмаган әйберне аңларга тырыштылар. Безнең беребез дә бу дөньяда яшәгәндә, бу дөньяда яшәгәндә, сулыш сулаганда, җанларыбыз муенга, бугазга җиткәнчегә кадәре, җиткәнчегә кадәре, аннан соң Аллаһ Тәгалә үзе күрсәткәненнән белербез. Әле мин монысы өчен генә әйтә алам. Җанларыбыз бугазларыбызга җиткәнчә кадәре без нәрсә? Без Аллаһ Тәгаләнең дә табигатен белә алмаячакбыз, белмибез. Айса алейхиссалам турында Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә искә алып әйтә, нинди рәвештә? Син минем эчемдә ни булганын беләсең, ди, ләкин мин синең нидән торганыңны белмим, ди. Табигатыңны аңламыйм, ди. Һәм безгә ул бирелмәгән. Фирештәләрнең дә табигатын без белмибез. Кая ерак алар арасына барырга? Без үзебезнең җаныбызның табигатын белмибез. Уның нурдан бар кылынганнан гайр бер нәрсә белмибез. Нурдан бар кылынганлыгын беләбез. Ник дисәгез, ул хәбәр ителгән безгә. Хәбәр ителмәсә, анысын да белми идек. Ә фирештәнең табигатын каян беләсең? Фирештәнең тәне дә, җаны да нурдан. Һәм инде мин җиннәрне әйтмим инде. Алар башка ипостась. Алар башка табигать. Алар безгә якын табигать, җирлектә яшәүче. Безнең белән теге бер рәттә җир йөзендә яшәүче. Аларны искә алмыйм, раслап. Ник дисәң, алар иман шартына кермиләр үзләре. Иман шартына кергән әйберләргә кермиләр. Ә инде менә шушы кыямәт көненә инану, фиришт, китапларга инану, Коръән Кәриме генә түгел, без Инҗилнең дә табигатен белмибез. Без Тауратның да табигатен белмибез. Без Забурның да табигатен белмибез. Без атабыз Адам алейхиссәламгә биргән сахифәләрнең дә табигатен белмибез. Без Ибраһим алейхиссәламгә бирелгән сахифәләрнең дә табигатен белмибез. Аның кая, аның табигатен белергә безгә ул бирелмәгән. Шуңа күрә ул кая? Иман шартында. Бөек галимнәребез Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям вакытларын өйрәнгәндә, аның хәдисләрен өйрәнгәндә, аның әйткәннәрен, аның селкенгәннәрен, аның туктап калганнарын, хәрәкәт вә сәкәнәт дип бара. Расулуллаһ саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең мимикаларына хәтлек өйрәнгәндә, бер әйбердә нәрсәгә килгәннәр? Тәкъдир без аңлап белә торган әйбер түгел икәнлегенә. Һәм ул иман шартына хәдискә таянып кына түгел, күбесе хәдискә таянып кына алты иман шартын гына искә алалар. Алты иман шартын гына искә алалар, хәдискә таянып. Дөрес, хәдистәге тәртип буенча дөрес, нормально. Ләкин, ләкин мөселманнар арасында үз вакытында нинди фикер таралган иде? Кыямәт көнендә, кыямәт көнендә тәнләр кайтарылмый, җаннар гына газаплана дигән фикер таралган иде. Кыямәт көнендә бу тәнләр кайтарылмый. Хәтта нусавви бананах дигән аятны башларыннан чыгарып атканнар. Бармак очларына кадәре, бармак очларындагы сызыкларына кадәре без аларны кайтарырбыз дигән аяти кәримәне онытып, аның мәгънәсен бармаклар гына кайтарыла дигән сүз, җанның бармаклары дип күзаллап, анда инде шайтан адаштырып, җаннар тәннәргә кайтарылмый дигән фикер таралган иде үз вакытында. Вәл бә'си бә'дәл маут дигәнне иман галимнәребезгә Аллаһның рәхмәте булсын, үлгәннән соң терелүгә, үлгәннән соң тәннәребезне, җаннарыбызны кайтарылуга иманны да иман шартында саклап калганнарына Аллаһ Тәгалә галимнәребезгә рәхмәтле булсын. Алар безне саташып, адашып, үзенә бер дин барлыкка китереп, кыямәт көнендә җәһәннәм утына эләгүдән саклап калырга тырышканнар һәм булдырганнар, валлаһу акбар. Тырышканнар һәм булдырганнар. Шуңа күрә, шуңа күрә безләргә шбу тәкъдир мәсьәләсендә дә бер-беребез белән бәхәсләшергә урын калмаска тиеш. Бер-беребез белән анда казынырга урын калмаска тиеш. Без тулысынча иман китердек тәкъдиргә. Аның табигатен Аллаһ Тәгалә үзе генә белә. Ләкин тәкъдиргә иман китерү җавапсызлык түгел ул. Тәкъдиргә иман китерү ул намаздан безне, намаз укудан безне увольнять итми, намаз укудан безне азат итми. Ураза тотудан азат итми. Яхшы кеше булудан азат итми. Булар тәкъдирнең эчендә. Булар бөтенесе тәкъдирнең эчендә. Һәм булар аның иман шарты булуы сәбәпле, нигезе дә түгел, өркене дә түгел, шарты булу сәбәпле. Булар аның эчендә. Шбу тәкъдирнең эчендә. Ә тәкъдиргә иман китерү белән генә без һәм тулысынча Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәлләү белән генә без бу мәсьәләдә тулысынча. Нигә моны без болай әйтәбез? Расулуллаһ саллаллаһу алейһи ва сәлләм әнә шул сахабалар мисалында безгә шулай әйтеп калдырды. Ул мәсьәләгә керешмәгез диде. Ул мәсьәләгә керешмәгез диде. Сезгә кадәр булган өммәтләр шул мәсьәләгә керешеп адаштылар һәм һәлак булдылар дип безгә Расулуллаһ саллаллаһу алейһи ва сәлләм үзенең пәйгамбәрлек вазифасын үтәде. Пәйгамбәрлек аша бирелгән гыйлемнең бер күпме пәйгамбәргә бирелгән гыйлемнән менә безгә кирәк кадәрен ачып салды. Кирәк кадәрен. Һәм нәрсә? Без шуннан аңлыйбыз инде, тәкъдир мәсьәләсенә дә бәхәсләшергә ярамаган икәнлеген. Ниндидер кафеларда утырганда, ниндидер посиделкаларда утырганда, берәрсенең күңеленә вәсвәсә килеп, тәкъдир мәсьәләләренә казына башлады икән, ул кардәшкә кил дә, кардәшем, пәйгамбәребез алейһиссалату вәссәлам бу эштән безне тыйган диген. Бу мәсьәләдә казында тыйган. Бу гына түгел. Бу гына түгел. Кыямәт көне турында да казына башласа, кеше ахыргы чиктә күфергә чыга. Иман шарты булганга күрә. Кыямәт көненең табигатен кем аңлады? Кем аңлый алачак? Аллаһдан гайре. Аның кайчан буласын фәрештәләр дә белми. Аның кайчан буласын фәрештәләр дә белми. Ничек буласын без дә белмибез, фәрештәләр дә белми. Коръәндә бирелгән мәгълүматтан гайре, пәйгамбәребез әйткән мәгълүматтан гайре. Ләкин ул бөтен мәгълүматларны кеше җыеп алса һәм үзенең зәгыйф, материаль, урын белән, вакыт белән чикләнгән аңы белән аңларга тырышса, аның баш мие шартлый вә һәлак була. Ник дисәң, ул иман шарты. Ошбу җиде иман шартын без нәрсә эшләргә тиешбез? Кадерләп, шунда керешминчә кабул итеп, кыямәт көнендә Аллаһның рәхмәтенә өметләнеп, пәйгамбәребезнең шәфәгатенә өметләнеп гомер итәргә кирәк һәм максатыбызга ирешкәннән соң бергәләшеп куанышырга насыйп булсын.